إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün галәмнәрне юктан бар кылып тәрбияләп итүче Аллаһы Субханаху ва Хак Тәгаләгә безнең истигъфарларыбыз, хәмд, сәнәләребез булса иде. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең киң рәхмәте белән кемнедер туры юлга күндерсә, аны һичбер кем дә адаштыра алмас. Һәм шулай ук әгәр дә Аллаһ Тәгалә үзенең гаделлеге белән кемнедер адаштырса, аны һичбер кем дә туры юлга күндерә алмас. Һәм шаһадат китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, һәм Мухаммад бин Абдулла аның кылы һәм илчеседер. Саллаллаху алейхи ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Рамазанның соңгы атнасы да керде. Кайчан гына изге айга керүен борчылдык, 4-тән 3 атна үтеп тә китте. Кайчан гына эшкә барып кайту, кайда ифтарда булам, таравихка ничек өлгерәм дип уйландык, көн тәртибен оештырдык. Менә ахыры 10 төнгә соңгы атнага да килеп җиттек. Әлхәмдүлиллаһ. Хәзер инде ураза да авыр түгел. Таравихта озак туру да түзәрлек икәнен аңладык. Аллаһ Тәгалә үзенең кулына авырлык теләми. Димәк, уразасын да тотып була, намазларны да, изгелекләрне дә кылырга була икән. Шулай ук Аллаһ Тәгалә җәй көннәрен рәхәт, җиләс итеп үзенең кулларына үзенең рәхмәтен күрсәтә. Әмма шулай ук җәй көннәрдә давыллар белән, карлар белән үзенең көчен, көдрәтен дә күрсәтә. Аңлата. Без дә аңлыйк. Тормышыбызны үзгәртергә тырышыйк, таквалыкка ирешик. Таквалыкка ирешер өчен үз нәфесеңне тыя белергә кирәк. Нәфескә ирек бирмәскә кирәк. Әйе, нәфес тә авырлыкка, уңайсызлыкка ияләшә. Беренче, таравихка ялкаулык хисләрен уята. Әгәр Аллаһның кылы таравихка басса, нәфес рәкагатьләренең санын кыскартырга тәкъдим итә башлый. Әгәр мөмин шунда да нәфесен җиңсә, нәфес калган гамәлләрне бозырга маташа. Садака бирүдә азрак бирергә, Коръән укуда азрак укырга, ә ифтарда күбрәк ашарга тәкъдим итә. Шул ук ифтарларны сайлый башлый. Нинди мәчеттә ифтар тәмнерәк? Әйе,
Кай чакта кисезләнә, иркәләнә башлыйбыз җәмәгать. Хискә бирелеп, тәкәбберләнә, гаҗипләнә башлыйбыз. Гыҗипләнә башлыйбыз. Үзебезне акыллы, динне күбрәк беләбез дип, кешеләр белән бәхәсләшә башлыйбыз. Шайтаннар бу тый түгел. Шайтаннар богауланган. Шул әшәке нәпсе гел ниятләребезне, гамәлләребезне бозарга тырыша. Әгәр изгелеккә ниндидер уңайсызлык, ялкаулык сизә башлыйсың икән, бел, нәфсең уянды. Шул вакытта киресенчә күбрәк изгелектә булырга кирәк. Без изгелек күбрәк һәм узаграк эшләсәк, кылсак, нәфес зәгыйфләнә. Бит шул ук нәфес аркасында, шул ук бәхәсләшү, тәртип бозу аркасында кадер кичәсе турында мәгълүматтан мәхрүм калдык җәмәгать. Хадистә килә: "Хараҗа Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям юхбиру би лейлатил кадри фаталаха раҗулан минал муслимин." Бер көнне пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кадер кичәсе турында кешеләргә җиткерер өчен иеннән чыкты. Әмма ләкин шул ук вакытта ике кардәш бәхәсләшә, талаша башлады. Фақала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям: "Инни хараҗту ли ахбиракум би лейлатил кадри." Пәйгамбер саллаллаһу әйтә: "Дөреслектә мин кадер кичәсе турында сөйләргә чыккан идем. Ва иннаху талаха фуланун ва фуланун фаруфиат." Мин чыктым кешеләргә кадер кичәсе турында сөйләргә. Әмма ләкин ике кардәш талашкач, минем шул гыйлем, кадер кичәсе турында белгәнем юкка чыкты. Руфигат. Юкка чыкты. Һәм дәвам итә: "Ва аса ан якуна хайру лакум." Ну, хайрлы булсын. Хайрлы булсын. Альтамисуха фи сабъи ва тисъи вал хамси. Хәзер инде соңгы төннәр арасында 7нче, 9нчы, бәлки 5нче төнендә кадер кичәсен эзләгез ди. Карагыз җәмәгать. Карагыз, менә ураза тотабыз. Ашамыйча, эчмичә, әмма ләкин әйтәм бит, нәфесебез, холкыбыз үзгәрәме шуның белән? Түзә алабызмы? Сабыр итә алабызмы? Үзебезне үзгәртәбезме? Ни кызганыч. Кадер кичәсенең вакыты билгеле түгел. Билгеле түгел. Төрле хадисләрдә төрле мәгълүмат килә. 21нче, 23нче, 25нче, хәтта аерым 27нче төн дип әйтелә. Әмма ләкин пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям ул соңгы 10 төндә инде эзләргә тәкъдим итә. Шуңа күрә гыйбадат белән нәфесләребезнең тәэсирләрен сүндерик. Тырышыйк. Вакыт бар әле. Җитешик. Бердәмлек саклап, үз ара хөрмәт булып, кардәшеңнең хакын үтәп, соңгы кичәләрне намазларда, тәһаҗҗүдләрдә, иктикафта уздырыйк. Кадер кичәсен эзлик. Allah subhanahu hak teala Bakara surasında 125. ayette ayette A'udhu billahi mineşşeytanirracim ve ahidna ila İbrahim ve İsmail an tahhira beyti lit-taifin vel-aqifin ve ruk'is sucud.
Без Ибраһим белән Исмаилгә боердык: "Минем йортымны таваф кылучылар, иктикафка керүчеләр, рукух, сәҗдә кылучылар өчен чистартыгыз", диде Аллаһ Субхаһу ва Тааля. Иктикаф кылу аның максаты дөнья мәшәкатеннән бераз ерак булу, киселү хәтта. Төннәр кыям, тахаҗуд намазлар торгызып, иртәнге намазыннан соң зикр, тәсбих әйтеп, кояш чыкканын көтеп, ишрак намазлар кылу. Көннәрен тирән мәгънәләренә кереп, Коръән уку, дуга кылу һәм төрле гыйбадәттә катнашу. Шул гыйбадәтләр белән Ләйләтул Кадр, Кадр кичәсен каршы алу. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйтә: "Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Ләйләтул Кадри хайрун мин альфи шәһр". Карагыз. Кадр кичәсе 1000 айдан да хәерлерәк. 1000 айдан да хәерлерәк. Аллаһның рәхмәте белән шул Кадр кичәсен изгелектә үткәрсәк, 1000 ай, ягъни 83 ел гыйбадәтнең әҗр савабын алырга мөмкин җәмәгать. Әгәр Кадр кичәсен изгелектә үткәрсәк, 1000 ай, 83 ел гыйбадәтнең әҗр савабын алырга мөмкин. Карагыз, нинди форсат. Шулай Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ман қама ләйләтул кадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи". Кимдә кем Кадр кичәсен иманлы һәм савап өмет иткән хәлдә изгелек кылып үткәргән кешенең элекке гынахлары кичерелер. Элекке гынахлары кичерелер. Шуңа күрә әлбәттә җәмәгать бар форсат, бар мөмкинчелек Аллаһ ризалыгы өчен күпмедер вакыт шул изгелектә. Хәтта иңдә, мисал өчен, тахаҗудта, намазда үткәрү һәм сәҗдәгә киткәндә Аллаһтан сорап, тәүбә итеп, ушбу форсатны кулланып, бәлки шул төн Кадр кичәсе булыр, бәлки шул сәҗдәдә булып, Коръән укып, намазны торгызып, сиңа иншалла 83 ел гыйбадәт язылыр сиңа иншалла. Шуңа күрә ушбу форсатларны әлбәттә без кулланырга тиешбез. Монда үзәк мәчеттә һәр төн без монда иктикаф, таравих, кыям намазларны үткәрәбез, Аллаһка шөкер. Һәм инде әйтергә тиешмен мин җәмәгать, ул да булса соңгы атна һәрберебез инде уйлана башлыйк фитра садака турында. Фитра без беләбез инде иң беренче шул Пәйгамбәрбез фарада Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям закатул фитри тухрatan лисаим мин ал-лагви вар-рафаси ва ту'мatan лил-масакин. Ягъни Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям фитр садакасын ураза тотучыны паклар өчен, һәм мискиннәргә ризык булсын өчен тиешле кылды. Һәм инде иң азы бер кешедән инде без беләбез, аны дөрес әгәр дә чыгарсак, аны ризык белән чыгарга кирәк. Булсын ул кара будай, булсын ул он мисал өчен. Әмма ләкин кешегә җиңел булсын өчен инде без акчалата җыябыз. Һәм монда махсус тартма торачак безнең понедельник, дүшәмбе көннән соң аерым бер тартма, садака яшеге, фитра яшеге торачак һәм
инде әйтәм бит, бер кешедән иң азы 100 сум, шул 100 сумга без инде менә хәзер инде төрле ярмаларны оптовыйдан ала башладык, күбрәк булсын дип инде. Һәм инде иншалла безнең 700-дән артык, 650, 680 шулай безнең бар исемлек шәһәр күләмендә без ошбу пакетларны тутырып, ярмалар белән инде иншалла хәйрчеләргә, инде мохтаҗларга тарата башлыйбыз. Шуңа күрә беренчедән әлбәттә без үз өстебездән аны төшерәбез, фитра садака чыгарабыз. Икенче яктан инде үзебез дә шунда катнашабыз җәмәгать. Без аерым игълан итербез, менә шул илә намазыннан соң, мисал өчен кичтән монда килеп бер 8, 9, 10 адрес алып, иншалла шәһәр күләмендә әйбит мин кирип шул мохтаҗларга, аларны күреп, аларның йөзләренә карап, аларга елмаеп шул бүләкләрне тапшырып, аларның дугасын алырга. Аларның дугасын алырга ниятлек җәмәгать, бу изгелек. Шуңа күрә инде без үзәк мәчеттә инде үз өстебезгә алабыз, әмма ләкин әйдәгез мин һәрберебезне инде шакырам, өндим, катнашыйк шул изгелектә. Кайчакта шул хәтле ярлы, шул хәтле мохтаҗ кешеләр ишек ачалар җәмәгать. Анда бер пакет кына түгел, бер 2-3 пакет кертергә телисең. Кайчакта ялгыз әби бабайлар, субханалла, ишек ача. Әле ачмый, куркып торалар. Кем килде анда микән дип. Шуңа күрә матур итеп, елмаеп, сөйләшеп, йомшак сүзләр әйтеп, иншалла аларга җиткәргә. Һәм инде әлбәттә менә шунда без беләбез безнең хәлебезне, аларның арасында бар шундый әбиләр, кем мисал өчен хәтта аларның балалары да исән, хәтта аларның балалары да ошбу шәһәрдә хәтта яшиләр. 1 ел, 2 ел күрмичә, әнисен хәлен белешмичә, менә шулай мискин әбиләр, бабалар үз ара ялгыз торалар. Шуңа күрә Алла сакласын. Хәтта үзебезнең балаларыбызны алып, менә шулай улым, кызым, менә мохтаҗга таратабыз дип, аларга да тәрбия булсын. Аларга да тәрбия булсын. Максат ошбу фитра садаканың иң беренче ул безгә кирәк. Безгә җәмәгать шул ураза, Рамазан дәврендә без ураза тотып, бәлки нинди дә кимчелек, хата кылдык. Шуңа күрә Аллаһ ризалык өчен менә шул фитраны түлеп, иншалла безнең Аллаһ субханә безнең үзе гафу итсә иде. Һәм әйтәм бит, менә шул мохтаҗны куандыру җәмәгать ул бер машалла шатландыра, үзе бер изгелек. Шуңа күрә кемдер күбрәк бирә ала, мисал өчен. Бой кеше әлбәттә күбрәк бирә ала. Шуңа күрә инде безнең нәзарәттән, мөфтияттан килде шундый 100-дән дә 600-га хәтле инде акчалата чыгару, иншалла. Шулай ук җәмәгать фидия турында да әйтеп китәсем килә. Безнең арабызда бар шундый кардәшләребез, кемдә кем ураза тота алмый түгел, бөтенләй тота алмый. Аңа врачлар әйттеләр инде аларга, гафу ит, абзый апа, син ураза тота алмыйсың дип. Шуңа күрә аларга кала инде фидия чыгарырга. Һәм инде фидия ул да ризык белән, фидли таами мискин, ягъни тагам, ягъни ризык белән мискиннәргә дип килә. Шуңа күрә инде безнең махсус кассабыз бар, бухгалтерия, шунда килеп инде билгеләнгән буенча 200 сум фидия садакасы бер көн өчен. Һәм монда җәмәгать дөрес аңларга кирәк. Кемдер әйтә, мин ифтар гына кылсам ярыймы дип сорыйлар. Ифтар гына булмый җәмәгать. Әгәр дә ифтар да кылсаң, ифтарда гел мохтаҗ кына булырга тиеш. Гел менә 30 кеше мохтаҗ булырга тиеш, менә мискиннәр, хәйрчеләр. Хәтта галимнәр әйтәләр, бер ифтар белән генә котыла алмыйсың, аның сәхәре дә, ифтары да булырга тиеш. Ягъни бер кешенең бер көнлек ашау, шуңа күрә нәзарәттән килде 200 сум. Шуңа күрә әйтәм бит, без шулай ук акчалата җыябыз, аннан соң ризыклата без мохтаҗларга таратабыз җәмәгать. Хәтта сез дә шулай ук шунда катнаша аласыз һәм үзегез үз күзләрегез белән күрә аласыз. Ничек менә әйтәм бит, мохтаҗлар безнең шәһәребездә мохтаҗларыбыз яши. Бер яктан шундый мул заманада яшибез. Әмма ләкин бар әле безнең арабызда
мохтаҗлар. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен әйтәм бит, менә шул изгелектә катнашыйк һәм инде әйтәсем килә, менә шул көннәрнең калган төннәре Аллаһ ризалыгы өчен изгелектә булыйк, җәмәгать. Бар әле бер атна безнең. Бар әле безнең бер атна, аннан соң Рамазан бетәчәк һәм бер ел аны көтәргә кала. Шуңа күрә күбрәк изгелектә катнашыгыз. Һәм бу хадис инде без аны еш әйтәбез, чөнки аның хәзер актуаль үсәгенә шул хадисның Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ахаббун наси илаллаһи анфаъухум линнас. Ва ахаббул а'мали илаллаһи", һәм дәвам итә җәмәгать, озын хадис, татарча укыйм. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Аллаһ өчен иң сөекле кеше иң файдалы булганнары. Аллаһ өчен иң яраткан эш кешене шатландыру, аңа ярдәмгә килү, аның бурычын, әҗәтен түләү, аны ашату. Мөселман кардәшемнең эшен эшләр өчен баруны мин шушы мәчетемдә, карагыз ничек, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, әгәр дә кем үзенең кардәшен, аның ниндидер проблема дип әйтәбез инде, хәл итер өчен икенче кардәш шул юлга чыга икән, ярдәм итәргә, булышырга, ул нәрсә әйтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям? Ул әйтә, мәчетемдә бер ай, ягъни Мәчет-ел-Набавия, Мәдинә шәһәрендә, шул мәчетендә бер ай иктикаф кылудан да мин күбрәк яратам ди. Уйлап карагыз. Нинди дәрәҗә ушбу гамәлнең, әгәр дә син үзең кардәшеңә ярдәм итәм дип чыгасың икән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, мин шул кешене иктикаф кылучыдан да күбрәк яратам ди. Ягъни аның дәрәҗәсе күбрәк. Шуңа күрә әгәр дә кем сезне каядыр чакыра икән ярдәм итәргә, мин иктикафта дип җавап бирергә түгел, ярдәм итәргә кирәк. Шулай ук ачуын яшергән кешенең Аллаһ гынахларын яшерер. Булдыра алса да ачуын тыйган кешенең Аллаһ Тәгалә йөрәген кыямәттә ризалык белән тутырыр. Кардәше белән барып, аның эшен ахырына кадәр эшләгән кешенең аякларын Аллаһ Тәгалә, Аллаһ аяклар тайган көнне ныгытыр, ягъни кыямәт көндә ныгытыр. Нинди хадис алмыйбыз бит? Һәр хадистә бердәмлек, дуслык, кардәшлек турында сүз бара. Ушбу айда җәмәгать таравих укыйбыз, безнең залларыбыз тула. Ифтар кылабыз, безнең урын тула, машалла, һәрберебезгә ризык та җитә. Һәрберебезгә игътибар да җитә. Әйтәм бит, менә шул вакытта бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә хак чыгарып, бит, матур итеп, шулай вакытны уздырырга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насип итсен. Һәммә хадисның ахырында бер җүмлә бар. Начар холык уксус балны бызган кебек изге гамәлләрне боза. Менә ул. Начар холык, тәртипсезлек, үзен сабыр итә алмый, ачуга бирелә. Үзе изгелектә, машалла, үзе иктикафта, таравихта мәләкин, менә хискә бирелеп, нәфескә буйсынып, онытылып китеп, бөтен гамәлләрне юкка чыгара мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә көч-көдрәт бирсен, үзе безнең нәфесебезне тыярга, нәфесебезгә ирек бирмәскә, бу соңгы көннәрдә, төннәрдә күбрәк изгелек кылып, Аллаһның рәхмәтенә, таквалыкка ирешергә насип итсә иде.
أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.